Жырмың сүйүшілерге қойнар сәлем. Майдан каналында лойықлы хит топшыруы. Мен Илгиз Шакуров сізге yoqшы кайф тілейм, һәм хит парадны ашық деп иғлан етем. Сізді әзір болсағыз, кеттік. Лойықлы хит топшыруында ярыш дәвам итә. 10 башқарушы һәм 10 жыр, әмма бары тик бер генә җиңүче. Аның кем булуын сез хәл итәсез. Үзегезгә шаган җырлар өчен тавыш бирергә онытмагыз. Шоу-бизнес һәр вакыт хәрәкәттә. Без көн сайын җырчылар турында төрле яңалыклар ишетеп торабыз. Араларында дөресләре дә, уйлап чыгарылганнары да була. Икенче төрле әйткәндә, гайбәтләр. Бүгенге тапшыруда нәкъ менә шулар турында сөйләшербез. Җырчылар имеш-мимешләргә игътибар итәме? Үзләре турында нинди гайбәтләр ишеткәннәре бар? Нәрсә дөрес, ә нәрсә ялган? Хәзер барсын да белербез. Аңа кадәр сезнең өчен бер мәгълүмат. Майдан каналы үз тамашачылары өчен язгы бүләк әзерли. Без сезне халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан зур концертка чакырабыз. 6 март көнне Пирамида залына татар эстрадасының популяр җырчылары җыелачак. Синең өчен концертына рәхим итегез. Гайбәтләр шоу-бизнесның бер өлеше. Ничек кенә тырышсаң да, гайбәт бер җырчыны да шитләтеп үтми. Бер яктан караганда бу күңелсез. Әмма икенче яктан сине сөйлиләр икән, димәк син башкалар өчен кызыклы шәхес. Популярлыгың арта, исемең онытылмый. Кыскасы, имеш-мимешләргә елмаеп карарга өйрәнергә кирәк. Киләсе катнашучы да минем белән килешәдер дип уйлыйм. Хит-парадны Азалия Уәлиева ачып җибәрә. Томан бір мәлдән иктер, тукталып калам. Юк шигендем, юк тукталмыйм, хыялга атлар, сукмаклар табам, юлларны табам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда. Тукталмам да тукталмам, йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда. Тукталмам да тукталмам. Мине көчсез, мине бахыр дип уйламагыз. Бір вакытта да Шабан бәхет каршысына күңел төшсә дә, көчем бетсә дә, кояш батса да. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда. Тукталмам да тукталмам. Давылдан соң көн аязып, кояш балкыса, дөнья нурлана, җиһан нурлана. Нурын сибәр кояш булып, шатлык өләшеп, яшик дөньяда, яшик дөньяда. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда. Тукталмам да тукталмам, йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда. Тукталмам да тукталмам, тукталмам да тукталмам.
Йөрәк яна дип җырлаучы Валерий Назаровның үзе турында гайбәт ишеткәне юк, әмма моңа һәрвакыт әзер булып торырга кирәк ди катнашучы. Артист популяр булган сайын гайбәтләр дә арта. Башкаручы фикеренчә, бу һөнәрне сайлаган соң икән, кеше сүзеннән курыкмаска кирәк. Сөйлиләр икән, димәк син алда, иң мөһиме күңелең чиста булсын ди ул. Сүзне Валерий Назаровка бирәбез. Эшләнмәсә, үсеп җимеш, өлгермәсә, файдалы җир сөрелмәсә, әгәр кызлар сөелмәсә, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна. Инмә хүмсез табылмаса, иншәп шигырь язылмаса, туган телең зурланмаса, ин яхшы җыр җырланмаса, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна. Мәхәббәткә өметең шартлап өзелсә, сиңа нур сипкән изге җан вакытыннан элек үлсә, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна. Булдыксыз да, эшлексез дә, үзен мактап йөрсә, керсез ихлас йөрәгеңә пычрак теле белән керсә, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна, йөрәк яна. Дус дигәнең хаксыз булса, күңелеңә ялган булса, кыюлар югалып калса, хактан ниха учын алса, йөрәк яна, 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 йөрәк яна. Лайыклы хитны Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар дәвам итә. Җырлы гаилә турында имеш-мимешләр һәр вакыт чыгып тора икән. Әмма Хайретдиновлар моңа шат кына. Ни өченме? Әйдәгез, үзләреннән сорыйк. Гайбәт дигәндә безнең турында нәрсә генә сөйләмиләр инде, без әлбәттә бирәк шатланабыз, чөнки әгәр дә артистлар сөйләр икән, димәк ул кемгәдер кызык. Әгәр дә сөйләмиләр икән, димәк ул кызык түгел. Алайда безнең турында язган тәнкыйтьләрне, безнең турында язган гайбәтләрне, шундый фикерләрне без инде әлбәттә аларны ишетеп, аларны тыңлап, аларга колак салып, алар өстендә эшлибез. Үзгәргә тырышабыз, яхшылыкка омтылабыз.
бәхетле бәхет шуша икән, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән телмәсен. Син минекә минем бәхетем син, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Бәхетемә күзләр тимәсен. Гайбәтләргә күнеккән инде. Артист булгач, үзең турында әллә ниләр ишетәсең дип сүзен башлады Лилия Хәйруллина. Җырчы имеш-мимешләргә тыныч карарга өйрәнгән. Башта авыр булса да, хәзер ияләшкән. Күп очракта Лилия шәхси тормышы белән бәйле гайбәтләр ишетә икән. Чөнки ул тамашачыларга үзе турында бик аз сөйли, якын кешеләрендә күрсәтми. Нәрсә дип әйтим, моңа һәр кемнең дә хакы бар. Бер акыл иясе әйткән бит, бәхет тынычлыкны ярата. Күрәсең, Лилия Хәйруллина да шундый фикердә. Тәрәзәмә килде, ай шәүләсе булып, күбәләктәй уйна керфегемә кунып. Алларым ачыкта, кояш нуры булып, җылыт йөрәгемне, йөрәгеңә куеп. Җылыт әле йөрәгемне, йөрәгемне җылыт салкын бик. Онтлар
İtken suyu uşağımız Külge konup yanıp bitken bir Жылыт әлі yüreğimne Yüreğimne жылыт солқын бит Ontlar İtken suyu uşağımız Külge konup yanıp bitken bir Күтмегенде келді Жел дауылдай қубып Сен қошыма егер қоларыңды сызып Көк yüzімні қоплап Алған қара бұлыт Не қалдың сен yüreğimде яра болып Жылыт әлі yüreğimне Yüreğimne жылыт солқын бит Ontlar İtken suyu uşağımız Külge konup yanıp bitken bit Жылыт әлі yüreğimne Yüreğimne жылыт солқын bit Ontlar İtken suyu uşağımız Külge konup yanıp bitken bit Жылыт әлі yüreğimne Yüreğimne жылыт солқын бит Ontlar İtken suyu uşağımız Külge konup yanıp bitken bit Жылыт әлі yüreğimne Yüreğimne жылыт солқын bit Ontlar İtken suyu uşağımız Külge konup yanıp bitken bit Үзем турында гайбәтләр ишеткәлим, әмма аларны тыныч кабул итәргә өйрәндем. Кемгәдер нәрсәдер дәлилләргә вакытым да, теләгем дә юк дип уртаклашты Татьяна Ефремова. Аның Ак калфак җыры безнең хит-парад баскычлары буйлап акрын гына өскә үрмәли. Уңышлар телибез һәм карыйбыз. Жырақта идік біз 70 шақырым жерден келдік біз Ақ қалфақның тағылған шағы Ақ қалфақның тағылған шағы Туғанарның сағынған шағы Шақырым жақын жердігі бір көрішір үшін келдік біз Ақ қалфағым түшірдім қолына Ақ қалфағым түшірдім қолына
Özne dusiş beleni Лайыклы хитны дәвам итәбез. Марат Галимов үзе дә гайбәт сөйләми, аны башкаларга да сөйләттерми. Җырчының имеш-мимешләргә мөнәсәбәте тискәре. Гайбәт сөйләгәннәрен ишетсәм, туктауларын сорыйм, я ул җирдән китеп барам. Аның гөнаһы сөйләгән кешегә дә, тыңлаган кешегә дә була дип уртаклашты ул. Маратның үзе турында гайбәтләр ишеткәне юк, ишетелмәсендә. Гайбәт сөйләп вакыт уздырганча, матур җыр тыңлау хәерлерәк. Әйдәгез, без дә шулай итик. Сүзне Марат Галимовка бирәм. Җәяүле юл үтә, су буйлатып йөзә, күк киңлеген гизә, дәркемләп очалар кошылар. Үзәк өзгіш аваз салып, җитә дип салкыннар кышылар, Аша кышылар, күчмә кышылар, җилпи, канат кагып, кышлар кебек ирекне мин дә яратам, гизмәсәм дә büyük күкне, җилпи канатларын шакышлар, каңгылдашы, саубулашы. Зәңгәр күкне иңли, тирә-юнны күзли, туктар урын эзли, Чакрымнар гизәләр кышылар, кайтыгыз дип үткәч кышылар, килә кышкырасы дәшеп, кайтыгыз сез илләр гизеп, кунак булып, тагын кышылар. Kuşlar gibi yüreğine min de yaradım, gizmesem de büyük kukne, Jilpi kanatlarını şakışlar, Bangıldaşır, savulaşır. Kuşlar gibi yüreğine min de yaradım, gizmesem de büyük kukne, Jilpi kanatlarını şakışlar, Bangıldaşır, savulaşır. Артур Исламов гайбәткә бер кайчан да игътибар итми, үзе дә кеше сөйләп утырмый. Имеш-мимешләрне эшсез кешеләр чыгара. Булай да җитмәгән вакытны ничек гайбәтләргә әрәм итеп буладыр дип уртаклашты ул. Җырчы фикеренчә, сине сөйлиләр икән, димәк игътибар итәләр. Бу начар түгел бит.
Безнең хит-парадта Артур Исламов сез яратып өлгергән тормыш яме җыры белән катнаша. Карыйбыз. Kolumdağı şeşeklerde her kaysımız üsema turgülde Kuldan kula kuş yaşalı üzülmesin bizning yürek jırı Aziz halkımız irinlerde ikmekdemi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde irinlerde ikmekdemi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde Dostlar kirek uzun yolda Yol көңілсіз барсаң ялгыз гына Тамчылардан күл жайыла Бірге булсаң дүния матур булар Жерге бақыт тула Иреннәрдә икмәктәме рәхмәт яусын Тырыш кешеләргә бу тормышның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde İrinlerde ikmekdemi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde Nerede ikmekdemi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde İrinlerde ikmekdemi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde Эстрадаға яңа гына адымнарын ясаучы Эльвина Сабирҗанова гайбәтләргә уңай карый. Алар ишетелми турса, кызыксыну кимеде микән әллә дип борчылып та куя икән ул. Иң мөһиме, гайбәтләр кешегә зыян китерә торган булмасын дип уртаклашты Эльвина. Башкаручы үзе турында гайбәтне беренче клибын төшергәч ишеткән. Клип төшерерлек булгач, акчаны күп эшли башлаган инде. Яки ире тырышыбрак эшлидер дип сөйләделәр. Куркыныч сүзләр түгел. Киләчәктә дә начар гайбәтләр ишетергә язмасын дип уртаклашты Эльвина. Шулай булсын, әлегә әйдәгез Эльвинаның беренче клибын без дә карыйк. Кар астында кызыл баланар, кыйылмыйча көздә калганнар, язга кадәр тәрәз алды
Кызарыплар пешкән баланар, нигә икән әче булалар? Кышкы салкын җилләр искәндә, яшьләр булып карга тамалар. Әче микән, татлы микән сөюләре, сагынудан бер изелеп киюләре, мәхәббәттән йөрәкләрнең тибүләре, яратамын сине генә диюләре. Әче микән, татлы микән сөюләре, сагынудан бер изелеп киюләре, мәхәббәттән йөрәкләрнең тибүләре, яратамын сине генә диюләре. Әче микән, татлы микән сөюләре, сагынудан бер изелеп киюләре, мәхәббәттән йөрәкләрнең тибүләре, яратамын сине генә диюләре. Әче микән, татлы микән сөюләре, сагынудан бер изелеп киюләре, мәхәббәттән йөрәкләрнең тибүләре, яратамын сине генә диюләре. Самат Нәбиуллин иҗат юлын әле күптән түгел генә башлады. Шуңа да үзе турында имеш-мимешләр ишеткәне юк. Шулай да интернеттагы берничә комментарийга игътибар иткән. Беренче җырым чыккач, бу тагын кем инде? Җырчылар бигрәк күп хәзер дигән эчтәлектә комментарийлар яздылар. Аларны укып, күңелемне төшермәдем. Бары тик рәхмәт кенә әйттем дип сөйләде Самат. Лайыклы хитта Самат Нәбиуллин өләшик дөньяга матурлык җыры белән катнаша. Исеменнән үк аңлашыла, бу җыр барыбызны да гайбәт чыгармаска, ә бары тик матур сүзләр генә сөйләргә чакыра кебек. Өләшик дөньяга матурлык, яшәве дә ямьле тоелыр. Тормыш учагына ут өстик, җирдә күпме җаннар җылыныр. Белер идек микән кадерен, тормышыбыз булса бик җиңел. Яшик әле күреп рәхәтен, бу дөнья бит матур уйлар булсын күңелдә, моң чишмәсе булып түгелсен, назлардан ягымлы сүзләрдән кителгән йөрәкләр терәсен. Белер идек микән кадерен, тормышыбыз булса бик җиңел. Яшик әле күреп рәхәтен, бу дөнья бит бик
tersin Ömrünün bir malı yılların Vakitте şadlıkta ötesin Bilemedik miken kaderin Durmuşumuz bulsa bir jingen Yaşıgellik kurep rahatın Bu dünya bitti kötügen Bilemedik miken kaderin Durmuşumuz bulsa bir jingen Yaşıgellik kurep rahatın Bu dünya bitti kötügen Yaşıgellik kurep rahatın Bu dünya bitti kötügen Арслан гайбәтләргә елмаеп карый, башка җырчылар кебек үк аларга игътибар итмәскә тырыша. Үзе турындагы бер имеш-мимешне башкаручы безгә дә сөйләде. Ул аның Салават дип аталган җыры белән бәйле. Бераз ял иткәннән соң эстрадага кире кайтканда мин Салават дигән җырны яздырдым. Кешеләргә аның кемгә багышланганы кызык иде. Кайберәүләр сөйләп йөргән. Имеш, мин бу җырны татар эстрадасындагы танылган бер җырчыга багышлап яздырганмын. Моны ишеткәч, бик кызык булды дип уртаклашты Арслан. Менә шулай, гайбәт өчен күп кирәкми, хәтта җырның исеменнән дә гайбәт чыга ала. Ышандырма кызлар килгәненә Ышандырма барыбер ышанмам Кояш нуры сіңген шәшәк исе Аңқып тора бүтін җиһаннан Иреннәрне күсегән җил үтсә дә үпер Күңел чәчәкләре коелмаган кебек Иреннәрне күсегән җил үтсә дә үпер Күңел чәчәкләре коелмаган кебек Сандугачлар тынып калган димә Сагышлырак димә җир ана Таң балкышын сибеп күңелемә Язгы кырлар көлеп уяна Иреннәрне күзләр җил үтсә дә үпер Күңел чәчәкләре коелмаган кебек Иреннәрне күзләр җил үтсә дә үпер Күңел чәчәкләре коелмаган кебек Ышандырма кызлар килгәненә Ышандырма мине яз кызым Дөньялыкка якты нурлар гына Сибәр минем язмыш йолдызым Иренне
Йөргәннәрне кызыгы җирут сана үпеп, күңел чәчәкләре коелмаган кебек. Йөргәннәрне кызыгы Ышандырма күзләр килгәненә, ышандырма күзләр килгәненә. Мотор җырлар тыңладык, сыйфатлы клиплар карадык, җырчылар белән аралаштык. Шуның белән бүгенгә лайыклы хит тапшыруы тәмам. Йомак ясап, шуны гына әйтәсе килә. Иҗат кешеләренең иҗатларына күбрәк игътибар итик, гайбәтләргә урын калмасын. Дуслар, хит-парадтагы җырларның язмышын сез хәл итәсез. Моның өчен үзегезгә ошаган җырның исемен 5533 номерына юлларга кирәк. Тулырак мәгълүмат meydan.tv сайтында. Февраль ахыры, март башы матур даталарга бай. Тиздән 23 февраль, аннары 8 мартка да күп калмый. Бүләкләр турында уйлый башлагансыздыр инде. Сезнең өчен бер киңәш, якын кешегез белән Мәйдан каналы оештырган концертка килегез. 6 март көнне Казанның Пирамида комплексында синең өчен дип аталган тамашада шәп булачак. Сез яраткан бик күп артистлар бер сәхнәдә. Бүгенгә саубуллашабыз. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында мин Илгиз Шәкуров булдым. Күрешкәнче.